исәнмесез, хәерле кич кунаклар, күрешебезгә бик шатбыз. Быел без икенче тапкыр шундый тантаналы рәвештә бергә җыелабыз. Алга таба да шундый матур килеш җыелырга насыйп булсын. 12 январь көндә миллиард татарның кечкенә юбилеебыз безгә 5 ел тула. Һәм бу тагын очрашуга бер сәбәп булсын. Һәм каршы булмасагыз, мин хәзер рус теленә күчәрмен. Среди проектов этого года у миллиард татар был проект о записи аудиокниги «Эдыгей» на русском и татарском языке. И, пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить всех, кто принял участие в этом проекте. Ил булганга ил булды. Яу булганга яу булды. Билегәнне кул булды. Әйдәгәнне мал булды. Сара дигән каласы 80 күчә арасы сары мәрмәр асылташ 8 йортка дан булды. Аларда дан булмады. Суна тибеп каз алган кара лашын төклая, ау лашыны бар иде. 9 йортка дан булды. Азамат Иртуктамыш Акбуз аты астында, лашыны ияр каршында, Ширүле күлдә куш чыеп, дәуран сөргән хан булды. Ул дарьяда, бу дарья, ул дарьядан Сырдарьядан Самарканд, Самаркандта утырган Әмир Бырлас Шах Тимер. Признавая красоту Дастана Эдыгей и его сложную судьбу, в Дастане есть строка, которая известна каждому из татар. Идель-ешт, Идель-ешт, Идель еще именно ешт. Образ Идель-ешт – это культурный код татар. И для татар на фронтах Великой Отечественной одним из образов и символов Родины были слова Идель-ешт. Я шахид Идель-ешт. Эти слова есть в письме татарского народа фронтовикам татарам, опубликованном в 1943 году в главных газетах Советского Союза. Письмо подписало 1,5 миллиона человек. Этот год прошел и под знаком 1020-летия со дня основания Казани. Это опять и тема Волги. Тысячелетие Казани запустили изменения, которые преобразили город, республику, и каждый из нас почувствовал это на себе. О великой реке Идель-Волга в 2005 году в своей речи в Казани сказал Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации. Великая река Идель-Волга, как древний торговый путь, издавна соединяла народы, и как свидетельство истории предки современных татар уважали обычаи и веру своих соседей. И эту традицию в полной мере воспринял и продолжил сам татарский народ, который изначально сформировался как сплав разных этносов Евразии. Первое название реки звучало как Ра. Когда же она начала называться Идель-Итиль? Видимо, когда завершилась эпоха античности и началось Средневековье. По крайней мере, так считают британские ученые, назвав переход гуннов через реку Волгу в 370 году концом античности. Начавшиеся с берегов Волги и Иделя великие переселения снесут Римскую империю, и на картах появится река Атиль, Итиль, Идель. Некоторые считают, что название Идель-Итиль происходит от имени великого римского правителя Атилы, либо само имя Атила расшифровывается как человек с берегов Итиль. Но оставим эти споры ученым. Путешественники истории уже писали о реке Итиль. И в словаре Кашгари в 1074 году мы увидим песню про реку Итиль, и мы ее прекрасно знаем благодаря произведениям Нурихана Фаттаха. Итиль су акатарар, хаятама акатарар. В 2024 году самая древняя песня о Волге Итиль су акатарар исполнилась 1050 лет. И надеемся, что в следующем году мы исправим эту оплошность и отметим эту памятную дату. Булгарская песня ознаменовала появление первой городской цивилизации на берегах Идель-Волги. Как известно, все великие городские цивилизации расположены на реках. Это и Шумер с Аккадом, Египет на берегах Нила, Янцзы в Китае. И Татарстан находится в Междуречье, на берегах двух великих рек – Волги и Камы. Первые города на Идель основали булгарские племена хазары. Здесь родилась городская цивилизация, связанная с исламским миром. Это и город Булгар, первая столица Золотой Орды, мегаполис Беляр в пятерке крупнейших городов. Сарай-Берке в Нижнем Поволжье, где жило до 100 тысяч человек, да и само Казанское ханство получило название по городу столицы. После присоединения Поволжья к московскому государству Волга обрастает новыми городами, и почти в каждом появляется район под названием Татарская Слобода. Татары – это городская нация. В Татарстане расположен самый молодой город России – Иннополис. Московское государство, включив в свой состав Поволжье, в дальнейшем стало евразийской цивилизацией,
на Волге находится православная святыня Яшт и мусульманская столица Болгар. Именно на берегах Эделя две страны объявили религию ислам государственной. Это Волжская Булгария и Золотая Орда. Волга – это начало российского многонационального государства. На берегах Волги у стен Казани родилось многонациональное государство, которое сейчас называется Российская Федерация. Поволжье стало первым в составе будущей Российской империи регионом с новым населением. Здесь сформировалась модель управления, которая позволила превратить народы России в одну семью. Много воды утекло в Эдель. Но уже столетиями татары – это неотъемлемая часть России. И вот об этом писал Абдулла Тукай. Эдель-Волга – это место встречи дружбы народов. И уважение к культурам других народов отмечала и ученая Джанет Хакли. И теперь Волга нам знакома по школьным строчкам Николая Некрасова. «О, Волга, колыбель моя, любил ли кто тебя, как я?» Казань и Волга – это мост между Востоком и Западом. «Я из Азии», пишет Екатерина II в письме к Вольтеру из Казани в 1767 году. И спустя почти 300 лет Казань и Волга, находясь в Европе, остаются воротами на восток. И мы имеем все шансы стать частью проекта коридора Север-Юг. Группа «Россия. Исламский мир», возглавляемая Раисом Татарстана, является переговорной площадкой с мусульманским миром. Раис Татарстана Рустам Миниханов прекрасно понимает важную роль Эдель-Волги для республики и России. Вот что он сказал. «Воды у нас много, Всевышний нам эту воду дал, осталось только воспользоваться. Предлагаем в наступающем 26-м году больше внимания уделить теме Волги и Эдель-Кенегес Котловолса». Hayırlı kış, hürmetli hanımlar, hanımefendiler, исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, дорогие наши гости. Давайте поприветствуем друг друга в стенах Казанского Кремля. Бүген без Казаныбызның кирмәненең шушы тарихи диварларында татар халкының иң актив, иҗади, эшчән вәкилләрен бүләкләргә һәм хөрмәтләргә диеп җыелды. Татары годы, ел татары 2025 ул елның иң әһәмиятле вакыйгаларын, чараларын, проектларын һәм шәхесләрен барлаучы проект. Этот проект не просто подведение итогов, это облик нашего народа. Источник вдохновения для будущих поколений. И сегодня мы благодарим этих людей, показываем их заслуги и чествуем их труд. Бүген әлеге залда бүләк алачак ел татарлары өчен интернет челтәрендә инде сентябрьдән башлап тавыш бирү барды. Аларның исемнәре ачыкланды һәм бүген без иңнәрне бүләкләячәкбез. Ләкин тантананы башлап җибәргәнче, хөрмәтле кунакларга игътибар итеп үтик әле. Прежде чем приступить к церемонии награждения, прошу поприветствовать наших важных гостей. Среди нас сегодня участники специальной военной операции. Военный корреспондент Михаил Камилович Нигматов. И герой ЧВК «Вагнер» Максим Михайлович Баранов. Приветствуем наших героев. Бу проект гади йомгаклау тантанасы гына түгел. Ул милләтебезнең йөзе, аның киләчәге һәм әлбәттә илһам чыганагы. Һәм бүген чынлап та татар милләте өчен җан атучыларны, татар милләте өчен эш куючыларны, хезмәт куючыларны билгеләячәкбез, хөрмәтләячәкбез һәм бүләкләячәкбез. Әлеге тантананы сәламләп ачып җибәрү өчен һәм беренче бүләкләрне тапшыру өчен сәхнәгә Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесенең беренче урынбасары Илдар Флюс улы Мирхалимовны чакырабыз. Рәхим итегез, сүз сезгә. Сәмсез, хәтерле дуслар, кунаклар, барыгызны чын күңелдән сәламлыйм. Бүгенге церемония ул 2025 ел татары дип атала. Ул ел татары ул кемнәр дип сораганда инде гомумән алганда тарихи ясалыкта караганда, тарихи күзлектән караганда ул гомумән 2025 елда яшәгән һәм үзен татар дип хис иткән, татар дип санаган һәр кешене шул 25 ел татары дип санарга була. Ләкин
Бүген біз менә шулар арасыннан, миллионлаган татарлар арасыннан кыргынына бүләкләшәбез. Ни өчен шулай? Бер дәүләт эшлеклесенең шундый әйткән сүзе бар. Илең син өчен нәрсә эшләгән дип сорама, син үзең шушы илең халкың өчен нәрсә эшләдең әле дигән сорау бирү урынлырак. Һәм менә бүген шушы сәхнәгә чыгачак һәм бүләкләр алачак ватандашларыбыз, милләттәшләребез, алар менә шундый, алар төрле өлкәләрдә яшәсәләр, төрле җирләрдә яшәсәләр дә, һәрберсе үзгә һөнәр иясе булса да, алар барысы да менә үзләренең халыклары, үзләренең милләтләре өчен кулдан килгәнчә эшләр һәм бу әлбәттә мактауга лаек, һәм алар җиңүчеләр булса да, аннан без утабыз. Алар җиңүчеләр, без аннан утабыз. Шуңа күрә менә шушы церемонияны оештыручыларга, бүләк алачак кешеләргә барысында зур рәхмәт. Аллаһка шөкер, бу бәйге матур гына традициягә әйләнеп бара. Бу инде 3нче тапкыр үткәрелә. Шуңа күрә алга таба да бу бәйгедә катнашучыларга да бар тик уңышларны телисе кала һәм бүген җиңүче булып танылачак кешеләр 25нче ел гына түгел, 26нчы, 27нче һәм башка еллар татарлары булып калсыннар дигән теләктә калам. Рәхмәт. Demek birinci nominatsiya Biz Buldurabız nominatsiyasi hem onun iyaları turga chaqiriladi. Xotib Yusufuli Minnigulov, filologiya fanlari doktori, Qozon universitetining ot qozongan professori, Rossiyaning ot qozongan fan ishliklisi. Agar da bugun qo'y bir qonaqlar kelib yetmagan bo'lsa, albatta ularning darajali diplomlari ham bo'laklari egalariga topshirilacak. Sultan Sayfin, Rossiya ishqibori, Dubayda Tatar fast food ishchilarini uyushtiruvchilarning birisi ham ideya avtori. Shulay ona topshirilacak. Renata Ibatulina, Перим крайындагы Шәкшәк татар яшьләре оешмасы җитәкчесе. Истәлеккә фото. Без булдырабыз, сезнең калып торуыгызны сорыйбыз биредә. Калып торуыгызны сорыйбыз сәхнәбез түрендә, янасың урта фото ясар өчен. Без булдырабыз номинациясендә шулай җиңү яулаган тагын бер кунагыбыз Фәнзилә Хәким кызы Җәүһәрова, филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, билгеле фольклорчы татар ядкәрләре оешмасы директоры. Lisan Tatar проекты командасы. Бүләкләр шулай тапшырылды. Илфат Батыршин, эшкуар, укытучы, шеф-кондитер, Оренбург татарлар яшьләренең бергә оешмасы җитәкчесе. Аның каравы бүген безнең арабызда Алина Ильназ кызы Загитова, фигуралашу буенча Россия чемпионы, дөнья чемпионы, Олимпия чемпионы, халыкара класслы спорт остасы, Россиянең атказанган спорт остасы, Тузлык ордены кавалеры. Истәлеккә фото. Алина жауап сүз әйтергә теләде. Алина. Всем добрый вечер. Ой, очень переживательно всегда выходить на эту сцену. Спасибо большое организаторам за то, что так высоко оцениваете мой вклад в Республику Татарстан. И, конечно, я буду делать со своей стороны все для того, чтобы продвигать свой народ в массы и делать очень классные проекты, нужные проекты. В позапрошлом году
мы сделали шоу «Хранители времени», которое, дай бог, Лаберса покажем в следующем году и порадуем вас потрясающими спецэффектами, очень профессиональными фигуристами. В следующем году еще у нас открывается центр фигурного катания. Там будут заниматься дети. Я буду делать максимум своих возможностей для того, чтобы в Республике Татарстан появились новые олимпийские чемпионы, чемпионы мира и очень хорошие люди, конечно же. Поэтому Рахмат Бекзур нашему правительству, Рустаму Нургалиевичу Миниханову, который поддерживает абсолютно все проекты, связанные с фигурным катанием, искусством, спортом, продвигает его. И огромное спасибо всем вам, что сегодня вместе с вами я могу провести этот замечательный вечер. Рахмат Бекзур. Рахмат Бекзур, bizning tomir topur olqishlar. И давайте сделаем общую фотографию на память, общее фото на память. Biz bo'ldiramiz nominatsiyasi jinguvchilari. Rahmat Bekzur qizlarni biz uzatamiz. Endi Fyosovich sizning qolib turuvingizni so'raymiz, chunki biz Shiratag'i nominatsiyaga ko'chamiz. Mana shunday to'lqinlantirg'ich mezgillar yil jiri bo'lak egasining ismi haligi konvert ishida. U Tatar estradasining yoqti bir yulduzi. Kelajakda albatta endi san'atimizda yangi biyklikka ko'tarishak eskitkish talant egasi bo'lirga tiyishon qiladi. Rahim etib konvertni ochib, uning ismini eshittiring. Yıl jiri nominatsiyasida Rail Arslonov jеңді. Yıl jiri nominatsiyasi jinguvchisi Rail Arslonov. Bizning qatnovlar biz ovqatda davom etamiz. Мы переходим к следующей, к новой номинации. Это номинация «Дань тем, кто привнес свежий взгляд и новые формы творчества в татарскую музыку». Внимание на экран. Yılın müzikal proyekti. Muzikal proyekt Sultan Gabeş ismindeki birinci Milli Müzik Festivali hem Aydar Niyazov. Endi biz kuchliroq olishlik o'zimizning Tatar yigitlar, o'zimizning Tatarlar bunda eng zavqli, eng bo'ldiqli, ishchan, aktiv Tatarlar yig'ildi. Madaniyat millatning yuzi, ruhi ham kelajagi. Yilning tub madaniy voqeasi nominatsiyasi jamiyatimizni birlashtira turgan madaniy voqealarni esga tushiradi. Demek yılın tüm medeni vakıgası. Yılın tüm medeni vakıgası 44'ning may ayında filmi rejissörü Alexander Dalmat. Tebrikler sizlere diplom hem bizning alkışlar. Teatr millatning yuzi ham jamiyatimizning kuzgusi. Bu nominatsiya eng yaxshi Tatar spektakllarini ham olar ortida turgan ijodiy
командаларны донлаудан гыйбарәт. Димәк, елның иң яхшы спектакле. Игътибар экранга. Елның иң яхшы татар спектакле ул Biz 41 yıl bağları Ayaz Bilaçev isimdagi Şovu Tatar Davlat Drama Teatri spektakli. Бүләкне Аяз Биляшев исемендәге Яхшы Татар дәүләт драма театрының башкарма директоры Расим Рәхимҗан улы Хафизов һәм Татарстанның халык артисты актер Илфат Мансур улы Аскаров кабул итте. Пьеса итеп, ләкин бер генә вакыт килгән. Рәхим итеп калдыгыз, котлыйбыз сезне. Музей хранителей нашей истории. Капсула времени для нашей культуры. Это номинация уважения к тем людям и командам, которые на высоком уровне сохраняют наше историческое и культурное наследие. Итак, смотрим на экран. Елның иң яхшы Казан шәһәре музее исеменә кем лаек булганлыгын без берничә секундтан белербез. Абдулла Тукай әдәби музее һәм аның җитәкчесе Гүзәл Тухбат лаек булды. Безнең алкышлар җиңүчеләргә дә бүләк тә кирәк, алар шат. Илдар Плюсович, рәхмәт сезгә бүләкләү тантанасын башлап җибәргәнегез өчен. Һәм тагын бер тапкыр алкышлап алыйк әле салдагы мөхитне тагы да зурлап җибәрер өчен әле безнең алдарак бүләкләүләр булачак. Мөхтәрәм кунакларыбыз, әлбәттә сезне чакырырбыз сәхнә түренә. Әле әзрәк кенә сезгә концерт номерларда тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. Хәзер үк бик талантлы егетне чакырасым килә. Аның тавышы чынлап та күңелләргә үтеп кереп, ниндидер шундай күңел кылларын тибрәтергә сәләтле. Яшь, талантлы, киләчәктә минемчә ул бик зур артист булачак һәм аның исеме Рөстәм Хөсәенов. Рәхим итеп алкышлар белән чакырам. Bişeklərə salğan qullarım Sanğı dilimlərin min abirə Üzə qara qalğan qullarım Sanğı dilimlərin min abirə Bediken kullarım Utta pişip salgın narda eşip Siyelenip bediken kullarım Utta pişip salgın narda eşip Siyelenip bediken Zinar kulağına Alıştırma beni keyfula Şu kullarını bilen dağ bir kal Digərləşə əgəy yola mənə Şu kullarını
Bir erkek түгілдір. Өткенлерде болып узған бір ғибретлі мисалдыр. Дагестан burada alkışlar bilen dedik çünkü arkadaşlar da onun başında artık durur. Cemiyetimizin güçü, milletimizin güçü çılap da kişiler hasılıydı. Her birisi öz ülüşün kırtıp, öz ülüşünde profesyonel hem de elbette onlar ösüşke alır bara. Şundalardan tağın bir türkümün bir yılı 5 nominasyada jimüşlerini barlap, buletlerini tapşırı için sahneye Kazan Federal Üniversitesi'nin Filologiya hem Medeniyet Ora Bağlanışlar İnstitutu direktörün Radif Rifkatulu Cemalettin'e davet. Rahim edin. Hayırlı gün, muhterem cemaat, hürmetli milletdaşlar, vatandaşlar. 60 binlik Kazan Federal Üniversitesi kollektifi isminden her kaysınızna selamlayayım. Hem gelecekte de birge buluruz deyip şanıp kalam. Bizning respublikamızın reis karşımızdaki tuğan tillerini saklov, İran'ı üstürü komisiyası, hükümetimiz yerine bilen bir küp konkurslar, şaralar öte. Onların her kaysı televizini, onların köpçülüğü televizini saklov, İran'ı üstürü maksat etip kuya, miyan kalsa, şunlap da onların her birisinin üz oranı var, hem de üz auditoriyası var. Endi bu bugünkü
конкурста бүгінгі тантанаға келгенде мен қалса ол ең халық үшін ең ғаділ конкурстарының бірсідір. Һәм тағын әлігі конкурсына ұйыштырушылар, алар мен қалса өз алларына ең амбициоз мақсатына, мұрыстарына қойып ішләуіші ұйыштырушылар. Шуңа көре бәлкі ол нәқ осындай болып шыға тұрғандыр. Әлбәттә, телебезне, мәдәниятыбызны саклау бик катлаулы мәсьәләләрнең берсе. Без һәр кайсыбыз моны аңлыйбыз һәм миңа калса һәрберебез үзебезнең өлешебезне, телебезне, мәдәниятыбызны саклауга кертергә тырышабыз. Инде безгә Казан Федераль университетына килгәндә бүгенге көндә татар телен, әдәбиятыбызны өйрәнү һәм аны үстерү өчен барлык мөмкинлекләр, шартлар тудырылды бездә. Без бакалавриат, магистратура, аспирантура программалары буенча эшлибез. Моннан тыш, шулай безнең уку йорты базасында бүгенге көндә диссертацион советлар эшләп килә. Ягъни беренче курс студентыннан алып, кандидатлык, докторлык диссертациясына хәтле бүгенге көндә татар әдәбияты өлкәсендә инде тиешле уңышларга ирешеп була. Һәм инде без аңлыйбыз, милләтебезнең киләчәге ул яшьләр кулында. Шуңа күрә бүгенге залда шактый гына яшьләр. Мин һәр кайсыгызны үзебезнең уку йортында көтеп калам һәм бергә хезмәттәшлек итәрбез дип өметләнәм. Инде оештыручыларга олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм киләчәктә дә әлеге конкурс дәвам итәр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Безнең дусларыбыз номинациясе дуслык ул Татарстан ныклыгының, уңышының, киләчәгенең нигезе. Бу номинация җылы мөнәсәбәтләр, ярдәмләшү һәм бердәмлеккә багышлана. Әлеге номинациядә җиңүче итеп Сочиның Рәхәт татар җәмгыятенә нигез салучы Андрей Алексеев игълан Милләт татар редакциясенең иң якын дусларының берсе. Хәерле кичләр, салямный барзанка дусларым. Мин килдем Сочинан, мин рус егеты, татар телен башладым укырга 18 яшьта. Мин бик яратам татар халкын, татар тарихы. Здравствуйте, меня зовут Андрей, я приехал из Сочи. Вот, татарский язык выучил благодаря своему близкому окружению. И я в то время смотрел на татарский народ как на, ну не знаю, как сказать, космическая нация. То есть это вот такой богатый душой и языком народ, что я решил выучить язык. И вот по сей день учу, надеюсь, выучу. И я очень люблю татарский народ, и для меня татары это часть моей души. И у нас в Сочи многонациональный, большой развивающийся город, и наша задача сейчас, чтобы люди, которые приезжают в Сочи, чтобы они не потеряли свою национальную самоидентичность и могли бы быть рядом вместе и сохранять свою национальную культуру, язык. И нам помогают наши старшие, те же мероприятия, как кассы носы и другие мероприятия. И благо Сочи может заниматься туризмом и спортом круглый год. Вот, поэтому я благодарен, приезжайте все. Вот, Бикзур Сезгер Ахмед. Бикзур Ахмед, искиткеч, Сочига бездән сәлам. Истәлеккә фото һәм безнең алкышлар әлбәттә. Котлыйбыз. Спорт ул көч, милләт сәламәтлеге күрсәткече, милли горурлык чыганагы. Бу номинация уңышлары һәм тырышлыгы белән татар исемен дөньяга таныткан спортчылардан. Аларның арасыннан иң абруйлысы кем булыр? Хәзер без күрербез. Әйдәгез карап китик.
Yıl sporçusu ismine koysa layık olur. Hazır işittirbiz. Onun isim familiyası Kandir kişidir. Yıl sporcusu nominasyasında Ринат Фахрутдинов Еңөжрей табылды. Ринат bugün yok, lakin elbette ama диплома тапшырылачак. Кучебыз широтах номинация «Дизайн» — это сочетание искусства и функциональности. Это номинация «Дань уважения работам татарских дизайнеров», которые демонстрируют современный взгляд и национальную эстетику. Yılın en yaxşı Tatar dizayneri ismine kim layık olur? Yılның ең яхшы татар дизайнері Султан Салиев бренді. Şirotdagi nominatsiya yilning eng yaxshi hunarchisi deb ataladi. Yılның ең яхшы һөнәрчесе номинациясында Татар орнамент зәркән бизәнү әйберләре бренды һәм Резида Гылиулова. Yılın en yaxşı hunarchisi nominatsiyasi jеңүүчүсү. O'qituvchi, kishi turmushidagi eng birinchi ustoz. O'qituvchi millatning kelajagini ta'min etuvchi garant. Bu nominatsiya tatar tilin, madaniyatni ham bilimni yosh buvinga topshiruvda zo'r xizmat ko'rsatgan kishilarni hurmatlaydi. Kimlar ular? E'tibor ekranga. Yılın en yaxşı tatar tili o'qituvchisi. Yılның ең яхшы татар теле укытучысы дип Самара шәһәр яклык мәктәбеннән Рәхимә Хәйрова. Rahmet. Aytib so'zi bor bizning qonaqning. Rahmat aytdingiz. O'qituvchi bo'lu zo'r baxt ul. Ул яраткан минем хезмәтем. Канатларым ныгый бара минем. Күргән саен хезмәтенә күрә хөрмәтем. Мин әби бабаларымнан, әти әниләремнән килгән укытучы хезмәтенә алып баручы 3нче буын булам инде. Максатым әлбәттә минем үзебезнең телебезнең, тарихыбызның, милләтебезнең алтын үрнәкләрен балаларга тапшыру. Балалар күңеленә затлы ачкыч табып, зыялы шәхесләр үстерү. Шушы чараны бәйгене оештыручыларга аерым зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки мин гади татар теле укытучысы һәм мине бар дөньяда таныйлар. Рәхмәт сезгә. Һәм дә инде рәхмәтемне җиткерәсем килә Татар теле һәм әдәбияты укытучылары ассоциациясенә. Минем
якын гаиләмә, туганнарыма һәм дә хезмәттәшләремә бик зур рәхмәт. Рахмет сезге. Федераль каналда барган голос телевизион проектында татар җырын бөтен дөньяга ирештергән иде. Татар милләтен тагын бер тапкыр татар милләте турында сөйләгән иде, әйткән иде, сүз кузгаткан иде һәм таныткан кыз. Хәзер ул Татарстан Республикасының халык артисты Эльмира Кәлимуллина бүген безнең белән. Эльмира, рәхмәт. Җилләр исә солар кояшны аялыштыра. Кайданырга түреннәр йылдыз нурын кагып Балыклар килә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә алкыштыра. Туры юллар, урау юллар, аярдан кавыштыра. Өмет дигән ялгыз сүнсә, кайгыларга сабыштыра. Балыклар килә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә алкыштыра. Балыклар килә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә алкыштыра. Балыклар килә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә алкыштыра. Балыклар килә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түрендә алкыштыра. Татарстан Республикасының халык артисты Эльмира Кәлимуллина. Уважаемые гости, мы подходим к особой части нашего вечера. Сейчас мы будем вручать награды людям, которые своим трудом, своей силой духа и своей активной жизненной позицией представляют татарский народ даже за пределами нашей республики. Эти номинации не просто признание профессиональных успехов, это признание характера, признание служения. Бүгін дүнияның түрлі пұшпақларында татар дүниясына күш, нур,
Терәк булып торучы шәхесләрне тәбрикләп, аларга лаеклы бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан мөселманнары Диния нәзарәт рәисе Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинны чакырабыз. Ассаламу алейкум. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli din kardeşlerim, milletteşlerim, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Benim için bugün yanlılık buldu. Yana Türkümden ismi nişikiydi. Rivayet Türkümü. Bu yigitler de gitmeyip dursalar, tanışsak. Çünkü bize çok garipler kile. Sizin icadınız bilen onlarını tanıştırarak gerek. Elbette bir millet turunda söz alıp barganda, söylaganda birinci şaratta onun kişilerin barlıyız. Kişiler turunda söyleyimiz. Hem elbette bu kişiler halkımızı, milletimizi kürsüde duran kişiler birinci şaratta alimler, muallimler, imamlar, onlar bulup durar. Hem başkalar. Hem kim bu beygege kirgen iken demek halk sizin bilen gururlana, sizni hürmet ite. Lakin bir halkının kileşegi bulsun için tağın bir şartı var, bir negizi var. İlşad Efendi bugün sorada, nindi negiz gerek, elbette ol da bolsa ol iman. Hem bizning halkımız her vakitte de imanlı hem kitaplı halk bulup yaşaydı. İhtibar etseniz, tilimizden Arap sözleri gitse, bir sözü kalmıyor. İman, millet, kalem, mektep, kitap, şulay mıydı? Ondan sonra bir min yıl elek yazılgan 700-800 yıl olsa da Kıssa Yusuf. Birinci kitabımız bulup durar. O nese turunda? Yusuf aleyhisselam turunda. O da bolsa Kur'an'ın 12. suresi. Yani Bismillah bilen başlana birinci kitabımız. Jırlav bolsa. Birinci jırlarımız o da bolsa münacatlar. Münacat nese diyen söz? Allah'ın Peygamberimiz turunda yazılgan eserler. Yani 150 yıl elek Tatar estradası diyen bir bulmagan. Tiyatroda bulmagan. Nerse bulgan? Meşetlerimiz hem medreselerimiz. Eğer de meşetlerimiz, medreselerimiz bulmasa, halkımız da olmaz idi. Şuna göre dinimizni unutmayık. Hem bu rivayet Türk'ümü jırlaganda ismi nerse düştü. Muhammed Murat Ramzi el-Qazani, zor galimimiz. O İzge Mekke şehrinde 36 yıl okutkan. Çıgışı Sarman rayonundan ondan sonra Kazan'da okuy. Mercani Hazretimiz de şundan sonra Mekke'de 36 yıl okutar. Hem onun Telfikul Akhbar fi Ahvali Kazan ve Bulgar diyen kitabında birinci tomunda Tatarlar turunda o nerse deyip yazar. Tatarlarını batırılık boyunca beylep bulmayın. Çünkü onlar batırlıkının etalonu bulup durur deyip aytdı. Allah barınızdan da razı olsun, barınızga da isenlik, sağlık dilerim. Şakırığınız için büyük zor rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Zor rahmet nominasyonları teşekkür. Tatar ümmeti kahramanı, ümmet için yanğan ayaklarının en yaklısı qaysısı, kimnin ihlas hem nurlu hizmeti hem da'vati milletinin ruhi dünyasını bayıta hem imanıga eydi. Onun ismi şu kamyot içinde. Bizim Dinya nezaretimizde de bu yıl kahramanlar yılı buldu. Var öyle. Tatar ümmeti kahramanı Kukmara rayonu Meşkara Avulu Meşkara İmam Hatibi Mumir Hazret Yusuf. Tatar ümmeti kahramanı nominasyası jinguşisi. Resmi әлеге чара ул бүләкләү генә дә түгел, аралашу һәм күрешү. Чираттагы номинация.
Татарстаннан читтә яшәүче елның иң актив татары ул бүген бигдә түгелдер инде дип уйлыйм, кем белә. Бәлки Туган тел татар мәдәни үзәге рәисе Наил Юсупов. авылмында. Чит татарлары алар читтә яшәүче дисәге татарлар алар һәрвакытта якынрак була. Безнең котлауга татар хатыны гасырдан гасырга акыл, көч, наз, сабырлык һәм иҗат үрнәге булып торган. Бүген без иң билгелибез һәм кем ул әлеге елның татар хатын-кызы номинациясендә җиңүчесе. Шариян ТВ башкарма директоры, баш мөхәррире Рамиля Сахабетдинова. Рамиля Сахабетдинова күпме көчле аның өчен тавыш бирде, шулар да барысы да кадер рәвештә барды. Интернет аша һәр теләгән кеше кирип тавыш бирә алыр. Күпме тавышлар җыеп ул лидерлыкка чыкты. Котлыйбыз. Елның иң актив җәмәгать эшлеклесе яшьләр лидеры. Бу номинация яшьлектер, яңа фикер һәм заманчалыкка корылган тынгысыз эшчәнлек турында белдерелде. Безнең дусларыбыз дип язулар. Чиләбе татарлары милли мәдәни автономиясе башкарма. Ел татары 2025 арасында у Закамского региона Республики Татарстан свой характер, свой ритм и своя энергия. Это край людей, которые умеют работать, создавать и объединять. И сегодня мы чествуем тех, кто стал лицом этого региона и гордостью татарского народа. Яршалланың 84-нче лицей директоры Фирдүсә Әйпова. Елның Шулман ар-ягы татары номинациясе җиңүчесе рәхмәт Камил хәзрәт, бик зур рәхмәт бүләкләүләрегез өчен, мәгънәви сүзләрегез өчен. Алга таба дәвам итик, әле тагын бүләкләр бар һәм инде лидерларның исемнәрен атаганчы без кабаттан музыкаль паузага тукталып алыйк. Сезнең каршыгызда Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты каршындагы бәйрәм фольклор вокаль-инструменталь ансамбль. Алар бик зур составта һәм әлбәттә алкышлар белән шушы импровизацион сәхнәгә рәхмәт.
бик зур кызларны алкышлар белән озатабыз. Алдагы ел татарларын билгеләп, бүләкләрен тапшыру өчен Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе президенты Рифкат Нургали улы Миңнехановны ташларыз. Хәерле кич, ошондай матур вакыйгада катнашучылар. Өстәлдә әйтеп китәргә кирәк, бу көндә безнең Фәннәр Академиясе Россия күләмендә чит илләр арасында аерым булып ничектер тора. Өстәлдә безнең 80% галимнәр, күбрәк гуманитар яктан аппаралар. Birinçinden bizden telini saklağı, bizden kültürünü saklağı, bizden tarihte saklağını birinçinin negizə. Şunun için bizden biz işleyemiz. Bu bizden Milyar Tatar diyen ülkelerden konkursta da bizden yıl sayın bizde şəfşilər görünün diliyaktan kursatılır. Alanın məcəlini biz görəbiz. Şunun için biz bir şart, şunday Respublika bölümünde vakıga ötken için eğer biz birge matırlar bana ötkeremiz. Şunun için min hazır, cümüşlerge ve beklerge. Rahmet. Алар күп миллиард татар редакциясы үз версиясы буенча ел буена милләт файдасына эшләгән кешеләрдән җыелган ел татарларын билгели. Бу уллыкка укытучылар, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре, фән әһелләре дә керә. Һәм ул номинация нәкъ шулай дип атала да ел татарлары миллиард татар редакциясы сайлавы. Рәхим итегез, biz конверт көтәбез дип әйтәсем, юк икән аларның исемнәре инде билгеле һәм аларны без хәзер атап сәхнәбез түренә дәшәбез. Альберт Нигамаев. Альберт Зөфәр улы Нигамаев, тарих фәннәре кандидаты. Казан Федераль университеты Алабуга институтының гомуми һәм ботан тарихы кафедрасы доценты. Ул кешеләр белән килеп җитмәгән булсалар да, алкышлары барыбер дә кирәк булыр җәмәгать, чөнки алар беренче уллыкка кергәннәр. Рөстәм Вахитов, Рөстәм Ринат улы Вахитов, фәлсәфә фәннәре кандидаты. Миллиард татар басмасының Уфадагы авторы һәм укучысы, фәлсәфәче, сәяси публицист. Мансур Гыйләҗев. Мансур Аяз улы Гыйләҗевне мин залда күрдем. Менә ул. Язучы, драматург, сценарист, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният эшлеклесе. Мен өз милләтем белән горурланып яшим. Ул горурлыкның нигезе ул безнең шәхесләр. Рәсәй дәүләтенең һәр өлкәсен алсак та, кайсы өлкәсен алсак та, анда безнең милләттәшләребез. Ул сәясәттә дә, ул спортта да, ул сәнгатьтә дә, нинди өлкәне алсак та, яме. Нараил Фәхретдинов булды монда, ул да диплом алды. Ул алып бара шундый тапшыруны, кто мы татары дигән. Ул шундый зур шәхесләрне безгә ачып бирә, яме. Без бит кызганыч, без үзебезнең шәхесләрне беләбез, яхшырак беләбез инде Абдулла Тухайны һәм Муса Җәлилне. Алар бит йөзләгән андый шәхесләр. Безгә шуларны әйбәтләп өйрәнеп, балаларыбызга җиткерергә кирәк. Чөнки балалар, ул бүген балалар, иртәгә милләт. Рәхмәт бик зур дөрес сүзләр өчен артык. Җиңүегез белән тәбриклибез. Һәм дәвам итәбез. Миллиард татар редакциясы сайлауы буенча ел татарлары. Айрат Ситдиков һәм Фәрит Әхмәтгалин.
Айрат Хабитулы Сидиков, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Халиков исемендәге археология институты директоры, тарих фәннәре докторы, Идел буе урта гасыр археологиясы һәм Казан археологиясы белгече. Фәрит Альбертулы Әхмәтгалин, археолог, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Халиков исемендәге археология институтының фәнни хезмәткәре. Рифкат Галишев уртамызга бастырып, истәлекле бер фото ясыйбыз. Безнең алкышлар астында әлбәттә. Рөстәм Хәбибуллин, Россиядәге Әфганстан эшлекле үзәге җитәкчесе, Россия мөселманнарының Казан хәйрия патриотик фонды директоры. Котлыйбыз сезне. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Афган татарларына сезгә зур сәлам. Алар күп сораулар йөргәндә. 3 миллион алар бармы, юкмы? Дөрес 3 миллион. Официальный документлар бар, алар кертелгән паспортлар. Алар бөтенесе дә Татарстанга карыйлар. Монда җибәрәләр үзләренең министрларын. Татарстан, Казан, Уиндул, Афганистанга, аларның хөкүмәт рейсләренә, ул беренче регион, алар Рәсәй белән эшлиләр Татарстан аркылы гына. Тагы нәрсә әйтеп китәсе килгән иде, хәзрәтне күргәч, безнең хөрмәтле мөфтине күргәч, менә bütün күп şeyler инде, менә син Афганистанда эшләп, хөкүмәт эшендә анда, менә син ул татарлар белән эшләп диде. Юк, мен әйтәм, нигез салышы ул Камил хәзрәт. Аңлатам нәрсәгә. Мин мөфтиятта эшләдем. И анда эшләгәндә мин инде Камил хәзрәт куп чыгарды. Монда бизнес ни анда, юк, дөресенчә эшләй булды Мансур хәзрәт. Юк, мин үземне нитмимен. Ул чыгарды. Хәзер Татарстанда эшләп булмый бит инде. Хәзер хөкүмәт буенча мине җибәрләр Афганистанга. Хәзер анда эшли башлый. Бәдә шунда да татарлар килеп чыктылар. Мен кая татарлар? Ничек монда? Мондан да чыктылар. Хәзер инде алар белән бергә эшләп, инде хәзер Татарстан белән тагын эшләп киттек инде. Менә шундый ниләр белән Татарстанда ничек менә безнең рәисебез, академия, алар бөтенесе дә бик уважаемый кешеләр, акыллы. Камил хәзрәт бик гыйлемле кеше. Менә нәрсә әйтәсебез килә, аларны бөтенесен дә хөрмәтләп, саклап тотырга кирәк. Алар бердән-бер, бергә булыйк, бердән булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рәхмәт бик зур. Ел татарлары исемлегендә Ширатагызов фамилиясендә күрәм. Ул Миләүшә Тәминдарова. Миләүшә Әмир кызы Тәминдарова, Татарстан Республикасының Дәүләт камера хоры җитәкчесе, җырчы, хор дирижеры. Ул бүген залда юк, ул һаман эштә. Гөлзада Руденко, Гөлзада Рәхип кызы Руденко, Алабуга дәүләт тарих, архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы генераль директоры. Сезне барыгызны да Алабуга дәүләт музей тыюлыгы генераль директоры Руденко Гөлзада Ракиповна исеменнән сәламлыйм. Менә безнең Миллиард татар редакциясының фикеренчә, безгә шундый дәрәҗәле, шундый бәя биргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Без бит инде безнең милләтебезнең телен, бай тарихын, матур гореф-гадәтләрен, мәдәниятын менә үзебезнең күргәзмәләр һәм музей экспозицияләре аша республика, Рәсәй һәм дөнья күләмендә җиткерәбез. Безнең в гостях у татар һәм многоцветие татарской культуры исемле күргәзмәләребез 28 шәһәрдә, ул Португалия, Үзбекистан, Беларусь, Рәсәйнең күп кенә шәһәрләрендә булып кайтты. Шулай ук 2013 елда республика җитәкчелеге кушкан эшләдек без Төркиянең Иске шәһәр исемле шәһәрендә культурный центр казанских татар исемле үзәк ачтык. Ул бүгенге көндә дә бик уңышлы эшләп килә һәм инде экспозициялар үткәрәбез 5 ел саен. Шундый ук
біздің Стамбулда, Топкапы бақшасында біздің нәқ шундай күргәзмә, ул инде стационар экспозиция дейбіз, һәм бүгінгі күнгә хәтле эшләп килә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, котлыйбыз. Ел татарлары исемлеген дәвам итәбез. Тәминә Биктимирова, Тәминә Әхәт кызы Биктимирова, тарих фәннәре кандидаты, күп санлы мәкаләләр һәм китаплар авторы. Тәминә ханыма көчле алкышлар. Ул шулай ук ел татарлары исемлегендә. Гөлзада Сафиуллина, Гөлзада Гомәр кызы Сафиуллина, җырчы, Татарстан Республикасының халык артисты. Бүләкне Гөлзада ханымның кызы Резидә Сафиуллина кабул итеп алырга тиеш иде, әгәр давымызда булса. Авылында чын күңелдән тәбриклибез. Гөлзада ханыма тәбрикләү котлау сүзләрен ирештерегез. Әнисә Бикбулатова, Әнисә Риф кызы Бикбулатова, тарихчы, этнограф, тарих фәннәре докторы, Юсуп Баласагын исемендәге Кыргыз Милли университетының атказанган мәгариф хезмәткәре, Кыргыз Республикасы мәгариф отличника, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе әгъзасы. К сожалению, Аниса Рифовна тоже не смогла приехать на церемонию. За нее награду получит генеральный консул Кыргызской Республики в Казани Эрик Айдарканович Бишембиев. Ул да килеп җитмәде, димме? Аңа да тапшырырбыз. Рифкат Нургалич, рәхмәт сезгә бүләкләү тантанасы өчен. Нинди фикер? Шундай матур вакыйга бара. Беренчедән без теге милләт татар дип әйтәбез дә үзенчә, безнең фәнни академиясе. Безгә калган регионнардан киләләр. Башкортстан, Чуваш, Удмуртия, Марий. Без үзенчә чиктә бәйлибез бит менә бу милләтләрне. Шуның өчен бу да бүгенге бәйрәм аның шундый нәтиҗәсе булырга тиеш. Безнең арада бер милләт, безнең милләт. Ул милләт бергә калган бөтен безнең яндагы милләтләр белән. Шуның өчен безнең аерма булырга тиеш түгел. Татар, башкорт, чуваш, удмурт. Без шуның өчен дә көчледер. Безнең аерым параметрыбыз, урысмы, кемме, нәсел. Бергә республикада чынчыктың, бигрәк тә сугыш күрсәтә, сугышта бит ничек әйтәләр? Кайдан? Син кем? Мин татар. Нинди милләт булмаса, ул мин татар. Шуның өчен менә шундый фикер белән без торырга тиеш. Шулай эшләп барырга тиеш. Шуның өчен үзебезнең милләтне көчле итәргә өчен без бөтен милләтләр белән шөгыльләнергә тиеш. Менә шул эшне без эшләсәк, biz kişi bulacakız. Şunun için tabi biz öğretmen ve şu fikir var. İkinci fikir var. Mühim kelimede şu yuvalttı. Ben tüşken resimlerden aşağıda yürüyende inspektör olarak gösterdi. Bugün dağlar bizim bileler. Buluşurgamın ki fotofiksasıyla anda yok etti. Teşekkür ederim. Рифкат Нургалич, бик зур рәхмәт сезгә, ләкин без сезне әле тагын сәхнәгә чакырырбыз, ачык алмасагыз. Әлегә утырып торыгызны сорыйбыз һәм инде дәвам иттербез без концерт номеры белән.
Арабызда бүген ел татары гына түгел, гасыр татары исеменә лаек кешеләр дә бар. Шуларның берсе җырчы, остаз, мөгаллим һәм Татарстанның халык артисты Мингол Галиев. Һәм ул үзе генә түгел, бүген Динар Шәймәрданов белән икәүләшеп чыгыш ясарга. Мингол абый, исәнмесез? Хәерле кичләр. Bütün dünyada halklara hizmet etüşü, hem bütün milletlerini yakın etüşü, Tatar halkının geleceği için, ruhi terbiye için bizning yağımlı, mağla avazımız gerektir de sanırım. Рәхмәт бик зур Татарстанның халык артисты Мингол Галиев һәм аның шәкерте Динар Шәймәрданов. Әйдәгез экранга карап китик. Басма, алтын басма, пальца, металлическая пластина с надписью, выдававшаяся золотоорденскими ханами, людям, которых они хотели выделить. Басма – символ делегирования власти, наделения особыми полномочиями. Носилась на шее либо на поясе. На басме «Миллиард татар» написано на арабской графике «Ел татары», «Миллиард татар». Дизайн и каллиграфию разработал один из самых авторитетных хаттатов Татарстана Рамиль Насыйбулов. Һәм әлеге тарихи билгеләрне һәм татарларыбызның иң мәртәбәле төп эш бүләген тапшырыр өчен Рифкат Нургалиевич, без кабаттан сезне дәшебез. Ел татары алдагы 3 номинация, елның 3 төп титулы. Бу титуллар шөһрәт кенә түгел, ә зур ышаныч һәм җаваплылык билгесе. Халык күңеленә якын булган, милләт мәнфәгатьләрен яклаган 3 шәхес бүген айрым игътибарга лаек.
Demek birinchi konvertni olib chiqamiz. Yil tatari xonliq saylovi nominatsiyasi jinguvchisi. Ел татары халық сайлауы Виталий Бадретдинов. Yıl tatari xonliq saylovi Vitaliy Badreddinov, Shilabi tatari. Mana ol bosma, oltin bosma. Fayza. Ham tubatayni da kidirib qo'ysamiz. Siz ayttirgan tilaringiz bo'lsa, rahmat aytingiz. Rahmat, сәлемсіз. Достар, иптәшләр, мин Бикшат. На самом деле, это большая награда для меня, для моего коллектива, для наших ребят. Вы знаете, да, меня зовут Виталий, еще и Валерий Янович, такое бывает. И на самом деле, чтобы вы понимали, в нашем коллективе вот самые активные ребята это Виталий Валерьянович, Богдан Олегович, это Данил Ильич, это у нас Денис Михайлович. И что я хочу сказать, да, сегодня, возможно, у нас есть проблемы с языком. Но знаете что, это, возможно, будет такой посыл некий для регионов, для нас, точнее, от регионов Татарстана, потому что мы заметили, что есть разная проблематика. Проблемы Татарстана и проблемы регионов, они очень сильно отличаются. И в этом плане я очень хотел бы поблагодарить Татарстан, потому что внимание мы видим. Но в то же время я хотел бы сказать вам, что сейчас действительно идет такая тенденция, чтобы вы понимали, в Челябинской области 10 лет назад было 180 тысяч татар, сейчас 120 тысяч татар. 60 тысяч татар, мы понимаем, да, статистика неверная, мы понимаем, что, скорее всего, там были какие-то моменты, проблемы, но мы на самом деле, как с полей, ребята с полей, я могу вам с уверенностью сказать, что сейчас действительно есть такая тенденция, татары себя перестали считать татарами. Именно поэтому мы сейчас работаем, мы сейчас сформировали модель, которая действительно работает. Направление у нас есть спорт, направление у нас есть подкасты, история, преемственность поколений. Мы очень сильно тесно работаем с детьми. У нас огромное количество руководительных направлений, и никто, в том числе и я, мы зарплату не получаем. Мы приходим после работы, мы занимаемся этими делами, потому что мы считаем для себя это очень важно. Да, я, может быть, действительно пока не дошел до уровня хорошего владения языка, я очень надеюсь, к этому приду, но татарин, который не знает свой родной язык, но при этом еще не чувствует себя татарином, это все-таки важнее, наверное, начать с того, чтобы он сначала понял, что он действительно татарин. Вот сейчас мы работаем над этим. Именно сейчас мы работаем над тем, чтобы человек чувствовал самоидентичность, чтобы он понимал, что действительно татарин. А далее мы сейчас проводим татарский разговорный клуб в том формате, где действительно у нас сейчас около 30 ребят посещают. Все в каждом формате мы стараемся быть эффективностью. Сейчас тенденция быть эффективными. Да, что такое эффективность? Это ресурсы, разделенные на, скажем, результат. Поэтому всем я желаю нам быть эффективными. Я очень надеюсь, что это даст возможность нам и нашу модель масштабировать, это даст возможность обратить внимание на нас, потому что на текущий момент действительно регионы сталкиваются с определенными, скажем так, препятствиями. Но благодаря вам, благодаря вашему вниманию, благодаря вниманию миллиарда татар, действительно мы понимаем, что наша работа, она важна, она нужна, и мы по достоинству ценим ваше внимание. Бикзур рахмат. Құтлыбыз, сіздің ел татары халық сайлауы Виталий Бадретдинов. Следующая номинация – Татарка года. Xotin qizlar orasidan yil tatari nominatsiyasi kim u?
Ул кеше монда, ул кеше залда, исем фамилиясе конверт ишелде. Ел татары хатын-кыз, Татарстанның халық артисты Эльмира Калимуллина. Хатын-кызлар арасыннан ел татары номинациясында җиңү яулаган кызыбыз Эльмира Калимуллина. Рифкат Гали шәлгә шуды шәлдә бар, зәңгәр шәлдә салсагыз, Эльмираның иңнәре өстенә. Безнең көчле алкышлар бу төп номинацияләр, төп 3 номинация. Хәерле кич, кадерле дуслар. Минем өчен бу бик зур бүләк. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга. Әлбәттә, безнең милләтебез ул бик нык, ул бик матур, ул бик көчле. Һәм мин иҗатта хезмәт итеп, һәм бүгенге елда без Эльмир Низамов белән, минем дустым белән, композитор белән Чукоткага кадәр татар музыкасын, татар иҗатын кешеләргә тәкъдим иттек. Шулай ук Чукоткада 2 кеше булды татарлардан. 2 кеше Чукоткада. Һәм июнь айында безнең тагын гастрольләр булды. Симфоник оркестр белән Төркиядә. Һәм бу татар музыкасын Төркия милләтенә һәм анда яшәүчеләргә безнең дустыбыз Угур Йылмаз консулы безгә тәкъдим итте. Үзе оештырды, үзе безне алып барды. Һәм беләсезме, шундый җылы һәм шундый матур кабул иттеләр. Һәм минем өчен татар булуым ул бик зур горурлык. Һәм минем балам, минем улым татар телендә сөйләшә һәм мин үземнең хезмәтемне әни буларак, татар буларак аңа сеңдерәм һәм аның теле татар телендә ачылды. Һәм мин бу турыда бик үземә дә рәхмәтлемен һәм үземнең гаиләмә. Бердәм булыйк, бергә булыйк, татар булыйк. Рәхмәт. Эльмираны котлыйбыз. Һәм тагын бер төп номинация. Ел татары ир-атлар арасыннан кем ул? Ничек, кадерле катнашчылар, ничек уйлыйсыз, кем ул? Ансаның ел татары халык сайлауы иде. Бу миллиард татар сайлады. Айран приз академиядан булачак, не хәзер дөрес әйтсәгез. Белмисез? Ел татары ир-егет, Акбарс хоккей клубы баш тренеры Энвер Гатьятуллин. Награду принимает Мансур Михайлович Усманов, исполнительный директор хоккейного клуба «Акбарс». Если он здесь есть, его нет, обязательно передадим награду. Рахмат Бигзуров Катаргалевич. Ему не повезло. Но мы его запомним. Да, раньше мы номера снимали, но сейчас уже номера снять невозможно. Но пусть он имеет в виду. Бик зур рахмат сезгә. Рахмат, бик зур рахмат. Бер фикер калды. Ул беренче фикер белән ничектер бергә әйтергә була. Безнең дөрестән дә безнең милләткә Аллаһ Тәгалә аерым игътибар бигрәк тә бу соңгы елларда. Я так на русском скажу. Аллах нам дал большую возможность. Я не говорю, что мы стали центром исламского мира, но сегодня наш руководитель и Татарстан, и татары, в том числе, которые живут в Татарстане, а в Татарстане живут не только татары, мы как бы в центре событий, в первую очередь, исламского мира.
И если мы этим не воспользуемся, значит, нам победы не видать, так я скажу. Поэтому вот эту всю возможность нам нужно использовать. И я считаю, что вот наш не там, 4-5 миллионов, не 20 миллионов, не 100 миллионов, у нас миллиард. Вот этот миллиард входит все, кто связан с Татарстаном. Канада катнашкан булган барлык кунаклардан бер генә теләге. Татар алга, алга, яңа үрләргә, яңа җиңүләргә. Әлемиш! Бергәләп дуслар! Татар алга! Бергәләп! Татар алга! Караңгы күзләрнең тарында, опытта кызарып дамында, йоклама татарым сагына ватаным. Без монда шик түгел бу җирдә, торып чыгып якыннан